Акбарс Петреша агрофирмасы кырларында биртүрлүү культуралар 7679 гектар ташкил этти. Кырларда 20 комбайн иштей. Шулардын 16сы New Holland һәм 4 мега-класс маркалы комбайнлар, 5 бригада иштей. Бу арпа кыры, биртүкләрдән җыеп алыну соңгы чиге. Монда Илфат Әхмәтов җитәкчелегендәге алдынгы бригада эшли. Алар 13 мең тонна ашлык суктырды. 18-нче сезон комбайнер булып инде. Шушы организациядә 18-нче сезон инде. Без менә 4 комбайн бригадада 13 мең тонна ашлык суктырдык. Комбайнчыларның эш көннәре иртә таңнан башлана һәм караңгы төнгә кадәр дәвам итә. Бу әлеге бригаданың төп сере түгел. Игенчеләр үзара әйтүенчә, аларның техникалары ватылмаган. Шуңа аларга алдынгы булуда күп еллык тәҗрибәләре ярдәм итә. Алар барысы да татар тауиленнән. Бөтенебез бер авылдан әйе, без үзебез сайлап шулай алайык. Быел конечно КамАЗи салышынды инде. Тырыштык инде, кичкә хәтлек ремонтладык. Кеше белән бер рәттән чыгырга. Комбайннар патла иткәне юк инде шунысы. Менә бригада уже сезнең берничә ел эшлисез бергәме? Без бик күп эшлибез инде. Бу бригада хайран инде, хайран. Әйтеп бетергесез түгел, шул дүртебез менә беребез яңач инде быел алыштырдык. Элек помощник булып эшләде инде ул. Петреш районында биртүгел культураларны җыеп алу финиш сызыгына якынлаша. Тагын 2,5 мең гектарда җыеп аласы кала.